Укучылар, ислам дине барлыкка килү темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Таблицадагы бош урыннарны тутырыгыз. Сезгә аңлатмалар тәкъдим ителгән, ә терминнарны язарга кирәк. Дөрес җавап. Бедәвиләр, шүлдәге күчмә кабиләләр. Хиҗрәт, Мөхәммәднең Мәккәдән Ясрибкә күчеп китүе, мөселман ел исәбенең башлангыч ноктасы. Коръән, мөселманнарның изге китабы. Мәчет, мөселманнарның Аллага табыну бинасы. Икенче бирим. Мөселман үтәргә тиешле 5 төп кагыйдәне языгыз. Беренчесе тәкъдим ителгән, калганнарын язарга кирәк. Дөрес җавап. Бер Алладан башка бүтән Алла юк. Мөхәммәд аның пәйгамбәре. Икенче, көн сайын 5 вакыт намаз уку. Өченче, Рамазан аенда 30 көн дәвамында ураза тоту. Дүртенче, кирменең 5тән 1 өлешен садака итеп бирү һәм игелекле эшләргә тоту. Бишенче, хәле җитсә, гомерендә 1 тапкыр булса да Мәккәгә хаҗ кылу. Өченче бирим. Стәмә мәгълүматны укыгыз һәм төшеп калган сүзләрне языгыз. Гарәп риваятләре буенча бер Аллаһыга куелган Кәгъбә патриарх Ибрахим улы Исмагыйль янына кунакка килгәч төзелгән. Әмма соңрак гарәпләр Ибрахимның борынгы бер Аллалык диненнән тайпылалар һәм Кәгъбәне төрле пытлар белән тутыралар. Кәгъбә чыннан да 5 катлы йорт формасындагы куптан гыйбарәт. Кәгъбә мөселман дөньясының төп мәчете, Әл-Харамның эчке ишек алды ортасында тора. Кәгъбә эчендә гарәпләрнең, соңрак барлык мөселманнарның изге кара ташы саклана. Ул ташны беренче кеше Адәмгә Аллаһы бүләк иткән дип исәпләнә. Дүртенче бирим. Текстан тарихи хаталарны табыгыз. Мөселманнар каллиграфияда язу сәнгатендә аеруча зур уңышларга ирешә. Алар Алла сүрәтен ясауны гынах дип саный, Алланың сүзен бизәкләп язу бик саваплы эш була. Гарәпләр һәм Иран халкы күп төрле матур язу үрнәкләре эшли. Дин биналарын, савыт сабаларны, тукыма һәм коралларны, ягъни кешеләрне әйләндереп алган бар нәрсәне диярлек изге язмалар белән бизиләр. Укучылар, ислам дине барлыкка килү темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашканга кадәр сау булыгыз.